Қаралы, бұл Салауат дегенлері біздің мектепке жырларға ғына келді мекен, или башқа планлар біле келді мекен, бар біліп келелі. Қоян білем енді мен. Тоқталы, сен бе мұнда профессор, или мен ме? Сен білмейше кім білсің енді? Профессор мен. Но? Білесің мен ешек біліп бұла? Әлешек. Мына мобильник аша шалтыратып. Әй, біздің ауылда телефон тұтмай. Сен аны баштан сатып ал, аннары тұта башлай ол. Менде ақша жоқ, сарық терісі гіне бар. Сарық терісі білән көп мүгәтші телефон алу. 3 сарық терісі жетемі? Жете зарядкысына. Көп мі керек? Бір газель. Бейіңні. Мұны бабай білсе точно жүрегі шартлап өлі. Yok, сен бұршылма. Бұл бейт самый крутой телефонларының бірісі. Мұнда нәрсе гіне жоқ. Интернетқа кірсең мұндаймы? Нендей музыка, ойынлар, бүттінісі бар. Әйде көрсетем. Жырсысы шықмеймі? Шыға, жыршысы да шыға. Мұнамда кірестің, әйме? Музыкаға басасың. Еміне қара. Хайт! Көрдің ме? Мына шулай. Музыкасы барғанда артисті өзі шығатырған телефон бұл. Қаралы, қыз шығатырғаны жоқ ма? Қыз шығатырғаны да бар? Бар? Күсет. Ансы үшін айрым төлерге керек. Тағы жайға күту аласы бұл ақыры. Ну, төлерім енді төлерім күсет, Ансы контактта бар. Мұнамда кіресің, мұнамда басасың. Еміне қара. Хайт! Шешіндір! Хайт! Дальше шешіндір! Дальше болмай. Дальше төлерге керек. Қаралы, өзім төлейм. Шешіндір. Абай! Барал сіләгейді сүртіңді орныңызға отырыңыз. Қара сен аларына. Мектепте комиссия риясыз. Несе қарап отырасыз? Бір нормально болмейді. Так, мен сізге бір отналік туған тіл турында шиғыр ятлап келге құшқан едім. Ятлап келдіңіз бе? Так, Зарипов, әйдәлі шық тоқтайынна. Яткар Закаревич, мен ятлап бітір алмадым, қорап сөйлесем ярай ма? Әйдә, сөйле, қорап сөйле. Рахмат абай. Өзім yazған шиғыр абай. Ғабдулла Тоқайға иеріп. Ие, Тоқай дурак дейол сен арттан иеріп ерге. И родной тіл деп атала абай. И родной тіл, и красивый, мамам, папамның тілі. Мог я узнать көп нәрсәні сен родной тіл арқылы. Бу языкта коляскада мамам сказку келеген, а затем түннер бойы бабуля рассказ келеген. А потом не себептендір иреткеннер рус язык. Якобы тек шушы тілде алам духовный азык. Почему же нас детсадта сиңа иретмәділер? В школе, когда обучали, синде силетмәділер. Говорят син мамай тілі, керек түгілсің нигде. Без тебя и хлеблар үсә, нефет табыла везде. Вузға поступать иткенде, говорят син кирәкми. Дальше больше жить иткенде, нужен ли ты? Вряд ли. И родной тіл, и матур тіл, мамам, папамның тілі. Только я их обвиняю, иретмәгәнгә сине. И родной тіл, аңлаталар, можно жить и быть синсіз. Мама, папа и бабуля оставили меня тілсіз. Ай, Зарипов, бұл шиғырда мәғіне бар, тирен фикір ята. Міне шунсы үшін сеңа дүртлі, тілсіз болған үшін үшлі. Нәрсе қайнулин, аузыңын жердің. Айда, өзің үйреніп келдің ме шиғыр? Абай, мен орында келешкіне сөйлейм. Айда, орындағына сөйле. Яра, басы менде. Сасыбырын, мәхәбәт туған ұрын, сені ташлап кеткенлеріне бұраша бітірсің. Шиғырың өзің түсін екен, қайнулин. Отыр, икілі. Абай, икілі де икілі. Для разнообразия бірлік қойып болмаймыны, йол.
Менә хәзер инша язабыз. Бәлкем бирле булыр. Рәхмәт абай. Нәрсә ди? Давай сочиняй ишәкти. Вот. Так, темасын языгыз дәфтәргә, темасын. Беренче тема. Минем яраткан укытучым. Минем яраткан туган авылым. Өченче тема. Минем яраткан хайваным. Хайван. Яткар Закариевич, мин сезнең турында язам, яме? Молодец, Зарипов. Ой, жолыгай. Комиссия килгәндә бик әйбәт булыр ул. Яхшы яктан күренеп калырга кирәк комиссияга. Заслуженный исем бирмәсләрме? Тоттырылар. Бәлкем компьютер бирерләр мәктәпкә. Алайса списоктан гел төшерәләр, калдыралар. Карагыз әле балалар, сез иншаны яза торыгыз. Әгәр дә мине кая китте дип сорасалар, авылның флорасын һәм фаунасын өйрәнергә китте диярсез. Аңладыңмы? Аңладык. Флорасы һәм фаунасы. Әмин, туган авыл турында язам. Ол авылның кай җирен язасың соң? Авылның бит язар җире дә юк. Син дивана, син безнең балык күлләрен, урманнарны, болыннарны күргәнең бармы соң әле? Әйдә мин сине җиләк җыя торган тау башына алып барам. Абый да юк, рәхәтләнеп җиләк ашарбыз. Әйдә киттек. Андагы җиләкләрне күрсәң була. Абый, Нәрсә? нинди газеттан ясалган футболка кидегез сез? Гәҗит түгел инде. Абый безнең сыман гына уккан, шпаргалкуланың. Абый бик яхшы укыган. Менә кара, пение бишле, труд бишле, геометрия даже бишле. Абый, Калганнары 3ле сорап торма. алайса минем тирә икәнсең. Бер шама инде. Минем тирә дигән була. Абый аның 3 алганы юк. Абый минем сыман уккан ул, гел 5. Бирмиләрдер. Ала да алмый ул аны. Сораугыз бармы? Абый, менә сез укыганда да барыйм ул кушу, алулар. Бар да бар, тапкырлау белән бүлү дә бар. Менә сез заман килеп җитте дә бөтен дөньяны бутадыгыз. Куша белмисез. Бүлә белмисез. Бүлешә белмисез. Алагына беләсез. Ансы шулай инде, абый. Абый, Ха? алу дигәннән Нәкия дигән телефон алып бирегез әле, пожалуйста. Сотовый телефон. Үскәнем, мин бит ятимнәргә булышырга тырышам, мохтаҗларга, ширләргә. Абый миндә нормальный түгел инде. Әле сине ремонтлап булар, әле сине ремонтлап була. Абый, игътибар итмәгез, ул бөтен кешедән шулай әйбер сорый инде. Ә менә алу дигәннән, абый, бер җырны алу ничә сумга төшә ул? Хо. Үскәнем, бу сорауны Марат Мөлшкә бирә кирәк. Чөнки ничек дип әйтим икән? Менә бушка түгел инде һәр үскәнем. Бөтен бер акчага, бөтен җир сатыла, шигырь сатыла, заманасы шундый. Но иң кыйммәтен сатып ала Марат Мөлтиш, бик кыйммәт иттереп. Аннан соң миңа Физер Муртазин гомер буена бушка язды. Алфред та бушка яза. Но Физерники кыйммәтрәк, нишләптер? Алфредники бераз ышсызрак. Сораугыз бик урынлы. Менә җавап та бирәсе килә бит әле. Ничек дип әйтим икән? Күпме соң, абый, бәясе? Ну, Алфредники уртача $200. Абый андый әйберләрне белмим мин. Сарык тиресе белән күпме була? Үзем дә Хәзер, кашотлыйм. $200 бүләбез бер сарык тиресенә? Ха? 18 сарык тиресе. Анайым. Бер фирма бит бу. ул бит җиңел түгел. Да. Җырны кемдер заказ берип яздыра, аның шигырын яздырасың, аның көен, аранжировкасын, тегесен, аның сатасың, анасын тегесен, аны кемдер җырларга тиеш. Менә, мәсәлән, ничек бер сорау бирәм сиңа. Шагыйрә бар бит инде, Ләйлә апаң Дәүләтова. Менә Алфред абың, Якшинбетов, композитор. Менә булар икесе кушылгач нәрсә туа? Бала туа абый. Җыр туа, аны җырчы җырларга тиеш. Әле җыр тарафы бөтенләй юкмы сездә? Абый, вообще юк җыр дәресе. Менә безгә безнең укытучы абый бит Аршадан аласы биек тауга килеп безне укытып бери. Ой, рәхмәт. Менә шундый укытучылар алдына баш иям. Рәхмәт андый авыл укытучыларына. Бик зур рәхмәт. Менә абый шунарга бүләк итәс килгән җыр алып. Биек тау турында җырыгыз юкмы? Биек тау тур. Ох, егетләр.
Әгәр дә шынлык күңелдән бүләк итәбез дисәгез, былай дип әйтегез. Мин бу җырны Рөстәм Зариповтан бушка алдым. Шуңа күрә мин аны сезгә бушка бүләк итәм. Сез абыйгызга әйтегез, сатып алдык дип әйтегез. Яме? Күңеле булсын. Бәлки әзрәк мөнәсәбәтләрегез үзгәреп китәр яхшы якка. Яме? Абый дигәннән сезнең абыйгыз каясын ул? Күренми? Абый, флорапаның формуласын тикшерергә. Әй! Абый, хәзер әйтәбез без аны. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт, апа. Кит әле. Апа, танышыйк әле, кил әле. Варгыз әле урыныңызга. Эшкә кайтмас борын. Гайрәтен чигерәсез бит. Алга кайтам дип җырлый. Кем соң бу? Кем соң бу? Оборотен Сукаскай. Безнең сөекле укытучыбыз. Абый, лишай чире белән авырта ахыры. Шамбал. Яңгын. Мин хәзер икенче укытучыдай. Миңа Закария Яткарович дип дәшегез. Аңлашылдымы? Математика дәрсе хәзер. Зарипов, нәрсә йоклыйсың? Тапкырлау таблицасын өйрәнеп килдеңме? Яткар Закаревич, гафу итегез. Мин иран алмадым. Кичә минем әти белән әни талаштылар төне буе. Йоклый алмадым, абый, ятлап та булмады. Эй, Зарипов. Мине алдарга уйладыңмы инде? Мин сезнең гаиләгезне бик яхшы беләм. Әниең бик тәртипле, бик әдәпле ханым. Чөнки ул безнең авылныкы, минем класста укыды. Ну, әтиеңне белмим, конечно. Әтиең кем соң синең? Абый, алар да шуны выяснять итеп талаштылар бит инде. Айнуллин, нәрсә көләсең? Син үзең өйрәнеп килдеңме тапкырлау таблицасын? Әйдә, 9-5-ң ничә була? Әйт. Абый, монда бер нәрсә дә ишетелмәй. Ничек инде ишетелмәй? Беренче партада утырасың. Ничек ишетелмәй? Яткар Закаревич, димәк бу урын аномальный зона. Аномаль зона? Ага. Абый, менә монда бер нәрсә дә ишетелмәй, менә үзегез утырып карагыз. Хәле, мине урынга бас. Мин синең урынга утырам. Кая как кызны бирегез әле? Әйдә, әйт сорауыңны. Закари Закариевич, Закария Яткарович дигән. утыр. Беренче сорау. Яткар Закариевич, сез куяннарга ашарга бирәм дигән булып, кайчансын безнең күрше Хәлимә апа янына йөрүгезне туктатасыз, Кара, дөрестән дә монда бер нәрсә дә ишетелмәй икән. Менә миндә ишетелми дип бит инде. Айнуллин, бер нәрсә дә ишетелмәй икән, монда бар урынга. Кара, син аны. Кара абыйның кашы сарык җынына әйләнде. Тайт! Эй, Яткар Закаревич, нишек сезне улы башыгыз белән? Нишесез дип, менә күбәергә уйлаган идем. Эй, алайгына күбәй булса иде ул. Сезгә Сезнең кирәк. эшнең нәрсәдә икән, аңладыгыз инде, иптәш ревизор. Беләм, бит белеп килдем, аңлап килдем. Бу бит инде аптыраганнан Салавзакич, аптыраганнан. Мәктәбебез бит ябылу куркынычы астында тора. Менә инде ничә еллар мәктәбебезне япмасыннар, авылыбыз тара алмасын, телебез бетмәсен, милләт яшәсен дип көрәш алып барам. Аны беркем дә ишетүче юк, җитәкчеләрнең дә исе китми, ә бит авыл тарата. Шуңа күрә минем күңелем рәнҗи, йөрәгем әрни. Менә сез, иптәш Салават, сез бу өлкәдә нәрсә эшләдегез? Соңгы вакытта авылга концерт белән кайтканыгыз бармы? Шәһәрдә шәһәр, узын акчатында гына йөрисез, Менә авылга кайткансыз икән, җырлый да. Ничек пешән чабарга, ничек сыер саварга, өйрәтмиләр мәктәпләрдә. Машинада шабарга, матур кызлар табарга, өйрәтмиләр мәктәпләрдә. Машинада шабарга, матур кызлар табарга, өйрәтмиләр мәктәпләрдә. Җырлаган күккә карап, фәтхып тинеп салават, өйрәнмәгән мәктәпләрдә. Икелегә укыган, аннан зур кеше булган, өйрәнмәгән мәктәпләрдә. Икелегә укыган, аннан зур кеше булган, өйрәнмәгән мәктәпләрдә.
2 ел көтү көткән, аннан җырларга киткән, өйрәнмәгән мәктәпләрдә. Салаваттай булырга, һич кирәкми укырга, йөрисе юк мәктәпләрдә. Салаваттай булырга, һич кирәкми укырга, йөрисе юк мәктәпләрдә. Я нәрсә җырлыйсыз инде? Кем укымаган? Салават укымаганмы? Ул кайда гына укымаган? Абый, бездә бер каяда укымаган дибез бит инде. Шулай дибез. Зарипов телеңне, телең булмаса кара күтәреп китәр иде. Әйдә ат арбасын алып куйган. Әйдә, үй эшен эшләп килдегезме? Авылны таныту өчен бәйрәм уйлап килергә кушкан идем. Яткар Закаревич, мин уйлап кына түгел, алып та килдем, абый. Нәрсә соң бу? Менә шыршы, абый. Шуннан. Халкыбызның иң яраткан ике бәйрәмен, абый, Сабан туе белән Яңа ел бар бит әле. Шуларның икесен бергә берләштердем дә. Сабан туе мәйданы ортасына шыршы куеп, Кыш бабай белән кар кызын чакырасың да, bütün дусларны җыеп, шыршы тирәли, әйләнәсең, абый, әйләнәсең. Абый, әгәр башың әйләнә башласа, икенче якка әйләнәсең. Туктале! Булай да баш әйләнә башлады. Абай, безнең авылга бара торган бәйрәм түгел бу. Гайнуллин, кешене сугу җиңел аны. Үзең нәрсә уйлап килдең соң? Мин абый бабай белән сөйләштем дә, бабай әйтә, төшкергән саен бәйрәм ясап, bütün бәйрәмнең дәрәҗәсен бетердегез ди. Менә. Татар эшсез тора алмый ул, бәрәңге казу бәйрәме үткәрегез, кышытмаган җирегез кышытса ди. Вот. Бабаңның сүзендә хаклык бар. Конечно, 90 яшь бит инде. Ну шулай да авылыбызның непременно бәйрәмен уйлап табырга кирәк безгә. Туктагыз әле. Эврика! Әбрәкәй дисеңме, абай? Эврика дим, уйлап таптым дим. Нәрсә уйладыгыз, абый? Без беләсезме? Шәҗәрә бәйрәме узарачакбыз. Нәрсә бәйрәме? Шәҗәрә бәйрәме. Менә Салават та аның турында әйтеп үтте. Русчасы ничек була? Русчасыма генеалогические древо дип атала. Беләсеңме? Һәр кеше үзенең каян чыкканын, нинди милләттән икәнен белергә тиеш. Иң кимендә үзенең 7 буын бабасын белергә тиеш. Bütün туганнарын белергә тиеш. Менә безнең авылда элек 500 хуҗалык булган. Менә һәр өйдән ел сайын 3-4 бала киткән шәһәргә. Менә шуларны җыябыз. Кайтсыннар, уйлансыннар, авыллары нигезләре бетә калса. Менә алар кая барлар, а? Да. Кайтмаслар, абай. Алар җырларда гына җырлыйлар шул, авылга кайтабыз дип. Кыш җитсә кайтырлары иткә. Гайнуллин. Бәйрәмдә салават та була дисәк, непременно кайтачаклар. Әйдәгез әле. Алар теге интернет дигән хикмәтеңне. Абый, хәзер. Әйдә, яз. Барлык авылдашларны шәҗәрә бәйрәменә чакырабыз дип яз. Искә менмәле. Аннан соң бит авылда һәр нәселнең үз кушаматы бар. Менә кушамат белән яз. Бүреләрне, төлкеләрне, куяннарны, Таракан Мәхмүтенә яз. Алар да кайтсын. Битли Илдарына. Күсе Камиленә җибәр. Кара, сезнең нәсел нинди әле? Сарык. Вот, сарыкларга да яз. Тәкәләре белән бергә кайтсыннар. Кайтсыннар, Абый, авылыгыз сыйлый запарык икән. Bütün хайванны чакырам. Чакыр. Шапалайларны, купрыйларны, шымбырлар нәселендә чакыр. Карагыз әле, минем өйдә тулы бер список бар. Шуның буенча чакырабыз, әйдә. Абый, кайтмаслар. Кайтмаслар шул, абый. Ничек инде кайтмаслар? Кайтмаслар. Үзләре кайтмаса, уйлары кайтыр. Әйдә. Шулай дисезме, абай? Әйдә, шулай. Allah инде. Абый, сез вообще молодец инде, мен әйтәм. Нәрсә күрсәгез, шуны җырлыйсыз, әйме? Алмашарга сәбәп булды. Әле алмар мәктәпне китер әле.
Конечно, үйнекі жалқы бит абай. Урладыңыз ма? Yok, кіріп алдық. Ұрламаймыз. Абай, Ау. міне бұл ауыл сарығы сізні опера жырлай алмайды. Абай, опера болып жырлағыз аны. Ну, біріншіден опера жырлары үшін балалар бик көп оқырға керек. Әлі бик көп оқығаштар опера шағама шықмен біліп болмай. Шуңа көре, мен бит ол малай, шуңа көре ғади гына жырлар жырларға тырышқан бола мен. Опера, ой-хай, опера ауыр нәрсе егітлер. Абай, Ау. опера зор му ол? Бинасы ма? Наверное. Ну, нешік деп айтайын мен саңа? Біздің ауыл амбарынан зор ма? Бір 3 тапқыр. О, зор, слушай. Абай, сіздің опера вообще yok мұны? Yok, біреу бар, міне 50 яшілік юбилейға Фезер Мұртазын yazып берді бір опера. Құрқан башқарыға, нешіктер міне халық қошамас деп тәулеймін. Өзім де құрқып қоям. Әлі Қорықпаңыз абай, біз бет мұнда. халық дұрыс аңласағына енді. Біз мұның білен бәқәсләшкенек абай. Шулай міне? Әйе. Алайса, әйде отырып тыңнағыз. Болса, пожалуйста, абай, емі. Тұтынып отырығыз, емі? Аха. Опера жырлайым. Реминенники. А вы все, что ли? Опера yok? Сұмыт әзірінен бітмейін. Мына бабышкада екен іш. Ел яш қаласа Абай, бітті ме? Бітті шық. Нәрсе болды бұнда? Нәрсе болды? Ашық дәріс. Ашық дәріс? Соң балалар опера сұрады. Опера сұрадылар. Шуны жырладың мұны? Опера жырладым. Біресі мәші құйрығына басқан деп тұрам. Абай, bu opera bulmadı, ақыры болды bu. Не көппен болдырдам, шой тырыштым енді. Да. Балалар сұрағыш бит керек. Ярар. Давай дейлер. Рахмат. Біліп өссінлер. Біліп өссінлер, әйе. Қалады салават. Біз ауылымызда шәжәрә бәйрәме уздырған болдық бейт. Міне бұл ұнтылған һәм бик керекті бәйрәмнәрнең бірсі. Міне бүтін ауылдашларны шақырға болдық. Қаралы, шақырсақ сіз де келерсіз мекен? Әйткен Закаревич, мен бит татар. Шақырған жерге барам мен, қуған жерден кетем. Шақырасыз екен келем. Рахмат. Қара сау Закеш. Мен анда қоян бәрі ішіп пішірдім. Ауыз еті güzel бар, директор бөлмесінде бар. Әфіртін шақырайым ба? Шақыр. Вот бет міне. Бәйрамға салауатта келем дейді. Бәйрамыз міне деген болашақ біздің. Яткар Закаревич, Әйе. сіз бәйрәм деп сөйлесіз де, бәйрәм уздырыр үшін бет ол ақша керек. Әлі ол ақша шәжәрә ағашында өсәме, Қаралы. Мұнсы турында ойлап бітірмәген бен бит әлі мен. Так, нендей тақдимлер бар? Абай, мен сарық тересі біле төлей алам. Яткар Закаревич, бізге спонсорлар табырға керек. Молодец, Зарипов. Хватает. Мен енді бір спонсорны білем. Ол Алмаз холдинг компаниясы. Мына бұл компанияда эшләүче егетләр милләт үшін, ауылны саклап қалу үшін жаннарын берге әзір тұралар. Қол шапсағызла бұла. Шулай достар, ауылдашлар да ярдәм итәр дип уйлыйм. Мен үзем дә спонсор булырмын дип торам. Абай, бітігіз білем ме? Оқытушы спонсор болам дей. Біті білен. Бір район маса. Нәрсә күләсез? Минем бит подсобный хозяйство бар. Рәсманда күп қуян бар. Un қуян абай. Белмисең шо, сен анда кіргәң дә юк. Онысы иде. 10 ярым. Так, җегетләр булай табыз хәзер. Сез юлга әзерләнегез? Қазанға. Казанга. Минем куяннарны
жиып алып барыгыз да, шунда сатып кайтыгыз. Әрәм-шәрәм итмәсәк, бөтен авылга җитәчәк. Белдеңме? Менә бәйрәмгә уразайлар бит инде. Уразай, шуңа күрә хәләл акча гына кирәк бәйрәмгә. Амин. Куяннарым хәләл Аллага шөкер. Шуңа күрә барысы да тәртиптә булсын, яме? Абый, мин булган җирдә тәртип була, ла хаула. Ярар, Зарипов, синең үстә барсы да. Аха, рахмәт. Киттек әйдә шәһәр. Давай, кызлар белән таныштырып. Рахмәт, Энекәш. Вәт битә. Тапкан акчагыз хәләл булсын дидем. Менә кайтсыннар гына әле. Кулакларын алыштырып, ябыштырып куям мин аның. Привет, давай. Здоров. Аха, кайттыгызмы? Да, почти. Чипсы яшап кайттык. Бик арып кайттыгыз индеме? Вообще старый. Тарик. Бик зур эшләр эшләп кайттыгыз индеме? Дяденька, отпусти, пожалуйста, мы больше не будем. Карале. Жүнсез юлдай дөге җитмәгән. Татарчаңда онтып кайткансың бит ганөлең. И чё? Нәрсә кидегез монда? Эчмим, тартмим, сүгенмим. Ярыймы сыяр? Миндә дә бар әле. Амысы нәрсә? Каян алдың моны? Вьетнам базарыннан абай. Икенче мин күргәндә булмасын бу. Футболкаң. Яткар Закаревич, без сезгә дә алып кайттык, күчтәнеш. Нәрсә бу? Футболка. Сары. Миңамыни? Ай, абый. О, карале. Рәхмәт, балалар, рәхмәт. Мине футболка белән алды алмассыз. Абый, нишләдек соң әле без? Нишләдек? Авылыбызны дөньяга танытабыз дигәндә, аның начар данын чыгара яздыгыз бит. Менә карагыз, сезне перехваттан күрсәттеләр. Ага. Бара. Ага. Беттек без, брат. Әйдә кошабыз. Бесполезно. Абый, мин түгел, ул котыртты. Әтеге язуның артында нәрсә иде? Нәрсә Диплом, иде? аттестат, военный билет сатабыз дип язган идегез бит. Ул котыртты. Башың бит үзеңдә булырга тиеш гайнуллел. Абый, баш юк бит. Баш булса 5 ел буе бер класста утырмасым инде мин. Башың бар синең, аны эшләтә белергә кирәк. Эшләми шул. Яткар Закаревич, без бит акча эшләп кайттык. Акча эшләп. Акчаны аны хәер сорашып, хәләм юл белән тапмыйлар. Куян саткан акчагыз кайда? Абый, без бит куян саткан акчага шул документлар ясый торган принтер сатып алдык. Да. Принтер? Принтерыгыз кайда? Принтер кая? Карале. Мин сорауны бирәм сиңа. Принтер кая дип. Принтерыма начальникама нету, мына желкемдә хәшелбә милицияма. Милицияда абай. Милициядә. Алып калдылар. Ну кайсы авылдан икәнегезне әйттегезме? Әйтте. Абый, без үзебезнең кайсы авылдан икәнен әйткәник. Алар картларын ачып эзләделәр дә, картада андый авыл юк, абый. Алдамагыз, андый авыл юк дип безне куып кайтарып җибәрделәр. Мине алып калмакчылар я абый, име? Мине алып калмакчылар я. Мәйтәм, авылда укытуч абыйга күңелсез булыр дип мин дә кайттым истерәлеп. Тик кенә тор. Бар, хәзер өегезгә кайтыгыз. Өегезгә кайтыгыз да үзегезнең шәҗәрә агачыгызны ясап килегез. Нәселегездә җүнле кешеләр барын белсәгез, башыгыз шәбрәк эшләр. Аның нәселендә нормальный кеше юк бит әле. Абый, нәселендә түгел, авылында юк әле аның нормальный кеше. Ярар, гаиләдә ала да туа, кыла да туа. Эзләп торсаң табыла ул. Таракан Мәхмүтеннән сорап карыйм әле. Абый! Алда. Курыкмагыз. Сез әйткән агачны без бабай белән утырып ясадык да, әбиемнең бабайсының бабайсы шушы авылга нигез салган булган. Габдрахман бабай. Шулаймыни? Закария Яткарович. Яткар Закаревич. Тукта. Яткар абый, карагыз әле. Әйе. Мин теге сез әйткән шәҗәрә агачы буенча интернетка кирип бөтен архивларны актардым. Анда беләсезме нәрсә таптым? Нәрсә? Минем нәсел бу авылга килеп тоташа икән. Ансы билгеле аның. Менә болай дигән. Минем әбинең әбисенең бабасы бу авылда мулла булган дигән.
Ул Мулла бабайның атасы, бу авылны салган Габдрахман бабай икән. Менә Ничек синең бабаң булсын инде ул минем бабамы? Кит әле моннан, сиңа тагын андый бабайлар. Шул Габдрахман туктагыз әле балалар, туктагыз әле. Карагыз әле. Сез бит бер тамырдан, бер нәселдән. Сез бит туганнар. Абай! Брат! Абай, мин туганмын яның белән. Туган шул, чынлап та туган. Әйдә, әтиеңнәрне кайтып әйтәбез.